Кешегә акыл өйрәтергә гомумән яратмыйм. Безнең татарда сүз бар бит, үзеңә җитмәгән акылны кешегә өйрәтмә дип. Минем бу бәлкем тормыш принцибымдыр. Мин үземне гомергә иң акыллы кешегә санамыйм. Журналистик хезмәтемә килгәндә, камиллеккә ирешкән дип уйламыйм. Мин әле язмаларым чыкса, кайгыртып ялып куям, аларны укырга да. Мин бер акыллы кеше, язучыбыз, вафат инде ул, Миргазиян Юнусович сөйләшеп утырганда, шул сүз китте дә, журналистларның, иҗат кешеләренең үз-үзен тотышы турында ул әйтә. Мин шушы фикерне әйтеп куйдым. Миргазиян ул әйтә ни ди? Миргазиян әйтә, "Римма, син үзеңнән канәгатьме?" ди. Мин әйтәм, "Юк." Бу җанланып китте, "Энем молодец" ди. Син үзеңнән канәгать түгел икән, димәк син үсәчәксең ди. Син канәгать булсаң, бу инде үсүдән туктадың дигән сүз дип, миңа нинди түгәрәкләр сызып, шунда аңлатып күрсәтте. Кайчан кеше туктый ала үсештән. Минем моны киңәш дип, мин үзем турында сөйләгәч, менә кирәк, үзенә кирәк тапкан кеше, бәлки минем кайбер гадәтләремне үзенә алырга омтылыр дип кенә әйтү инде бу. Аннан соң мин яратам, ярата беләм, бөтен нәрсәне ярата беләм. Матурлыкны Ходай миңа шуңа күрә күз биргән, күрә белергә. Чибәр кызларны да яратам, яшен батырын түгел. Табигатьтәге матурлыкны яратам, кеше күңелендәге матурлыкны яратам. Күңел нечкә мин мультфильм караганда җавап та җибәрә алам. Ул әйтәндә, аннан соң кешене үпкәләтмәскә тырышам, авыр сүз әйтеп. Шуңа күрә бер әйтер сүземне тел очымда әйләндереп карыйм, әчесе булса әйтми калдырам. Шул гадәтем бар. Яратып тәнкыйтьлим, тәнкыйтьләргә тырышам. Гомумән мин дөньяда үч белән яшисем килми. Бу гомерне кыскарта, кешенең нервлары, бер беткән нервлары кире кайтмыйлар. Аннан соң гаҗәпләнергә бик яратам. Журналист кешегә бу кирәк бөтенсе. Гаҗәпләнә, ярата белсен, ачулана белсен, бөтен шушы хисләнә белсен, акылны югалта белсен. Шушы хисләр булганда кеше журналист була ала.